Идел буе җирлегендә татарлар яшәгән авылларның саны бик күп. Шуларның кайберәүләре рәсми чыганаклар буенча гына да 500-600 ел элек барлыкка килгән. Шундый салаларның берсе Киров өлкәсенең Малмыж районында урнашкан Иске Йөрәк авылы. Атамасы да авыл урынын шактый вакыт йөреп эзләп тапканга куелгандыр диләр. Киров өлкәсенең административ-территориаль төзелеше дигән белешмә китапта Иске Йөрәк авылына 600 ел элек нигез салынганлыгы язылган. Ә менә авыл тарихын язучы, Россиянең атказанган укытучысы булган Мөнир абый Йөрәккә нигез әле монгол яулары вакытында салынган дип фаразлый. Монгол яулары вакытында кырыгы монда урманнарга читләргә аларның юлларыннан качалар. Менә шул монгол яуларының вакытта 1200-1300 елларда менә шулда күчеп килгән кешеләр булмады микән дигән минем нем бар, теориям бар. Элек бу җирләрдә Мари халкы торган, татарлар монда күпләп 1552 елдан соң Иван IV Казан ханлыгын яулап алгач килә. Милләттәшләребезне бу урын үзенең зур булмаган елгасы, күп чишмәләре һәм зур аланлы булуы белән җәлеп иткән. Динен һәм милләтен саклап килгән халкыбыз иң беренче булып гыйбадәтханәләр салдыра. Авылда 2 мәчет мәхәллә була. Шуның берсен бөтен дөньяга дан тоткан Йомырка короле Гыйзатулла бай салдырган. Мәчетнең аерым мәдрәсәсе булган. Ул мәдрәсәдә иң беренче малайлар мәктәбе 1914 елларда малайлар мәктәбе ачып җибәргәннәр ул мәдрәсәдә. Тегендә дини укыту биткәч, дини нидә булган, белем бирүдә булган. Дөнья белем бирүдә булган ул мәдрәсәдә. 1915 елда кызлар өчен дә мәктәп ачалар. 1918-19 уку елында русско-татарская школа һәм кызлар мәктәбе зурайып, бергә кушыла. 4 класслы рус-татар башлангыч мәктәбе оештырыла. Ул 1919 елны авылда чыккан көчле янгында кара күмергә әйләнә. Аның белән бергә 196 хуҗалык һәм мәчет белән мәдрәсә дә яна. Шушы янгыннардан соң, 19 янгыннан соң Яңгайрыкка бернигә 5 чакрымга күчтеләр безнең нигә авылдашлар. Аны белән төплекләр чыгарып, төп чыгарып, агач кисеп шунда Неткәнгә күрә ул авылны башта йөрттеләр төплек дип. Соннан инде бу авылдан күчкәнгә күрә аны атай башладылар Яңгайрык дип. Безнең инде авылга Иске Йөрәккә әйләнде. Ул вакытта аның исеме аңарча кадәр 19 елга кадәр просто аның исеме Йөрәк кенә иде. Аннан соңында инде менә 19 елдан соң инде яңадан теге 19 елда Шагбан үрнәк Авыл җирлегенә кирде инде. Менә Марс авылы бардыкка килә инде. 4 авыл менә 30 ел яңыннан соңында. Анда да татарлар яши. Анда да безнең авылдан чыккан кешеләр яши татарлар. Янгыннар кичергән иске һәм яңа авыллар гөрләп яшәп киткәндә генә фаҗигале Бөек Ватан сугышы еллары башлана. Юк, 552 кеше сугышка китте. Шуларның 258 генә менә исән кайтты. Мөнир абый үзе дә сугыш баласы. Ул елларның авырлыгын үзе генә белә. Казан дәүләт университетында укып чыга, гомере буе тарих фәнен укыта. Үз авылы мәктәбендә 33 ел һәм 33 көн директор вазифасында хезмәт иткән. Мәктәпнең яңа бинасын салдырыр өчен дә утны-суны кичкән кеше ул. Мөнир абый шулай ук Иске Йөрәкнең тарихын җентекләп өйрәнгән һәм язган кеше. Аның кебек саланың үткәненә битараф булмаган кешеләр шактый. Шуларның берсе Шәмсетдиновлар. Авылның ферма хуҗасы белән бергә алар искиткеч бай музей булдырганнар. Ул Йөрәкнең үткәнен һәм бүгенгесен чагылдырып торучы бер урын. Өстәвенә, музей хезмәткәрләре авылдашларына шәҗәрә төзер өчен дә мәгълүмат җыйганнар. Метрика кенәгәләренең стендын ясаганнар. Шулай ук бу җирлектә яшәгән һәрбер нәселгә хас булган тамгаларны да өйрәнгәннәр. Нәрсә өчен кирәк бу? Моны элек-электән килгән шундый нәрсә бар. Әгәр дә мәсәлән берәр чит авылга барып нитсәләр, кияүме, киленме, инсә башта иң берсе бер-берсе белән куйлар. Әгәр дә бер-берсе ни булса, бетте. Нәсел сәламәт булсын өчен бер төрле каны булган кешеләрне аерырга ярдәм иткән бу тамгалар. Мансур абый аларны зияратлардагы кабер ташларын өйрәнгәннән соң китапка туплаган. Хәзерге вакытта юк инде ул менә битеп китә. Хәтта аны 4 пишинкә дибез инде без авылда алар бар әле. Йөрәктә битеп киләләр инде безнең менә алар. Әлбәттә, хәзер инде канны заманча технология белән дә тикшереп була. Тик нәсел тамгасы ул бит әле һәрбер гаилә турында гомум мәгълүмат.
Гырыф-гадәттән алып, гаилә әгъзаларының нинди һөнәр ияләре булулары, холыклары һәм нәсел авырулары да. Музейда шулай ук без искә төшереп киткән Йомырка короленең бердән-бер сакланган фотосы да бар. Аның өендә торган шкафы да саклана. Атеизм чорында да 5 вакыт намазга чакырып торган мәчетләре һәм мәдрәсәләре булган авылда гарәп телендә язылган әсбаплар, иске Коръәннәр дә бар. Татар халкына хас булган борынгы шамаилләрне дә күреп була. Ә менә бу кул. Бу кул ул безнең күз алдына менә Иракта булганда, бу Фатиманың кулы дип килә ул. Ирак әгәр дә карасаң инде, димәк бу кешеләр каядыр Ирак җирендә булганнар, бу шуннан кайткан ни булырга тиеш инде. Шигыйлар да менә шушы кул рәсеме бар инде. Бу Фатиманың кулы дип, анда теге саклау, әлеге моментта менә карасак, монда Аятел Курси язылган, менә бу эшне. Аятел Курси язылган, һәм шушы дугалар инде, саклау дугалары инде. Менә монда суфизм ягыннан килү төркеме бар, суфичилык, һәм шулай ук инде җәдитчелек ягыннан күрсәткән инде информацияны таба алабыз, хәбәрләрне таба алабыз. Гомум алганда гыйлемле, алдынгы карашлы, җитешле кешеләр торган йөрәктә. Шуларның иң танылганы атаклы сәүдәгәр Йомырка короле Гыйззатулла Хамидулла улы. Аның төп шөгыле авыллардан йомырка җыю һәм аны чит илләргә сатып җибәрү. Моның өчен аның бригадасы да булган. Гыйззатулла бай товары Германия, Франция, Англия кебек илләргә барып җитүе мәгълүм. Әлеге илләрнең пристаньнарында, станцияләрендә сәүдәгәрнең үз вәкилләре дә эшләгән. Сәүдәгәрнең Малмыжда такта яру заводы да була. Бу заводта йомырка тутыру өчен махсус әрҗәләр һәм стружка ясалган. Гыйззатулла байның берничә кибет тутуы да мәгълүм. Көнкүреш өчен барлык кирәк яракларны да авыл халкы шуннан алган. Еш кына товар йомыркага алыштырылган. Гыйззатулла бай искиткеч мәрхәмәтле һәм юмарт була. Бик күп мәчет мәдрәсәләр салдырган. Чираттагы уңышлы сәүдәдән соң ул 1891 елда Йөрәктә дә мәчет төзетә. Ул әле дә исән, төзек һәм иске Йөрәктәге кытышкыч янгыннарда да янмый кала. Аның белән безне бу авылның имамы Нияз хәзрәт таныштырды. Аллаһумма фтах ли абваба рахматик. Мәчеткә кергәч, аның төзеклегенә хайран калдык. 130 ел эчендә агач бер дә таушалмаган. Баксаң, моның сәбәпләре дә бар икән. Ну, моны бик уйлап салганнар, чын осталар салганнар. Һәр агачны алып, һәр агачның якларын билгеләгәннәр. Һәр агачның бар төньягы, көньягы. Төньякта булган ягы аның тыгызрак урнашкан була. Шул ягын тышкы якка куеп, көньякта булган ягын искә куеп ясалган бу мәчет. Хәзерге заман станоклары белән генә шушындый тигез итеп ясап була. Бу 1891 елда шушы халәттә ясаганнар. Менә тип-тигез итеп, ничә ел турып, аны бер җире дә кекерәймәгән. Бу мүкләре дә шул вакыттагы Мүкләре дә шул вакыттагы мүкләр. Әлхәмдүлилләh, шуңа күрә бу мәчетне эчтән яисә тыштан тышларга тышлап, аның тарихилыгын югалтасы килмәгән иде. Гыйбадәтханәне әле дә утын белән ягалар. Саланың 2нче таш мәчетендә ремонт барганда, халык намазларга монда йөргән. Гаетләрдә халык күп булу сәбәпле бу мәчетне дә ачалар. Кыш көне монда умарта кирәк яракларын һәм бал аертычларын саклыйлар. Совет чорында да мәчет базында колхоз умарталарын саклаганнар. Шуңа күрә мәчеткә керсәң, менә әзрәк шушындый бал, шушы кәрәс исе дә килә. Ул тоже үзенә күрә бер тәмле ис бирә. Хәзер инде мәчетне җәй көне балаларга мәдрәсә итеп тотарга ниятлиләр. 2002 елда инде шушы 1100 еллык мәдрәсә Ильясга җибәргәч, шушы мәчеттә, шушы залда балалар белән ураза аенда дәресләр укып, кич белән төннәр кунып, ихтикаф дип атала инде Рамазан аенда, аларның күңелләренә бик кереп калды шушы вакыт. Гыйбадәтханәнең идәне һәм түшәме, миче элекеге усул белән төзелгән. Ягып мичне томалаганнан соң да җылы бер тәүлек буе сакланып тора. Бинаны аның тарихи кыяфәтенә зыян китермичә генә бераз төзекләндерү нияте дә бар. Ярыкларны сылап, мүкләрен яңартып, тәрәзәләрен дә алыштырырга телиләр. Әлеге эшкә бу авылның төп иганәчесе булган ферма башлыгы Рәшид Гафиулла улы белән бергә алынырга уйлыйлар. Манарасын инде бу гасыр башында ук алыштырып куйганнар. Без анда да менеп карадык. Монда менү монда булган, анда һәр үзгәртелде инде. Анда манарага менү урыны бетерелде. Манарада төрле якыт тәрәзәләр ачылып торган аның. Шул тәрәзәләрдән азанны әйткәннәр. Менә бу баскыч ул манарага менеп китә торган булган.
Манарасы янына якынрак килеп җитәрәк уйламаган җирдән операторыбызның туп-тулы батареялы камерасындагы уты сүнде. Әлеге сәер вакыйгадан соң мәчет манарасыннан төшү ягын карадык һәм туп-туры әлеге мәчетне салдырган Гыйззатулла бай күмелгән җиргә барырга ниятләдек. Каберенә барганчы Нияз хәзрәт Гыйззатулла бай турында кызык мәгълүмат сөйләде. Үлер алдыннан Йомырка короле банкрот хәлендә булган икән. Барысы да чит илгә китүче караптан башлана. Англиягә бара торган пароходның боцманы күбрәк табыш алып кайтыр өчен йомырка әрҗәләрен тиешенчә 6 рәт итеп түгел, 20 рәт итеп күтәреп куя. Һәм алар юлда изелеп бетә. Аннан соң аның такта яру заводы да яна. Шул хәлләрдән соң Гыйззатулла байның хәле начарая да, ул 66 яшендә фани дөньядан китеп бара. Безне шушында күрсәгез, безнең өчен дуадан кылдырмагыз дип инде язылган. Инде Аллаһ савабын дип, инде дуаларны кылып куйык. Я Раббым Аллаһ, шушы җирлектә, шушы зиратта дуа өмет итеп торган, инде шушы Гыйззатулла, Хамидулла гаиләсеннән дуа иткән һәмдәнең үзенә Я Раббалар рухларына ир рухларын шат кылсаң иде, бу каберләрне киң һәм нурлы кылсаң иде, ахыргы урыннарын Я Раббал галәмин, үзеңнең улуг фирдәүс җәннәтләрендә кылсаң иде, Я Раббал галәмин, җәһәннәм утларыннан газаплардан кылсаң Я Раббал галәмин. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك. Гыйззатулла бай тарафыннан салынган агач мәчеткә кадәр дә иске йөрәктә гыйбадәтханә булган. Аңа нигез 19 гасыр урталарында ук салына. Янәшәсенә мәдрәсә дә төзеп куялар. Мәчет каршында янгын сүндерү өчен кирәкле җиһазларны саклый торган лапас та була. Шуңа да карамастан, ул 1919 елгы янгында кара көлгә әйләнә. Һәм аны шул ук елны янәдән төзиләр. Тик бу елы инде таштан. 1923 елда ачылган Таш мәчет бүген иске йөрәкнең төп мәхәлләсе. Бер гасыр буе халыкка хезмәт итүче бу Таш мәчетнең манарасы да авылның бик дини кешеләре ярдәме белән киселми кала. 1919 елга кадәр мәчетнең имамы Төркиядә укып кайткан Низаметтин Габдулла улы Назиров була. Ул бу авылда 40 ел имамлык иткән. Низаметтин вафат булганнан соң муллалык вазифасы Мөбарәкҗан хәзрәткә күчә. 1920 елда аңа бик каты салкын тия да ул 30 яшендә үлеп китә. Мәчеткә яңа имам бары тик 1928 елда гына килә. Ул Татарстанның Олы Әтнә авылыннан Хади абый Камалов була. Ни кызганыч, 1937 елда ул репрессияләнә һәм төрмәдә һәлак була. Шул кулгалулардан куркыптыр. Указлы булалар булмый. Соннан инде 80-90 елларда менә Хәбиб Рахманов Нәкиб абый Уфадан указ алып кайта. Казымулла 11 елда. Монда Кашапов Нияз килә. Безнең өчен бик зур байлык булды Йөрәк авылы өчен. Аннан ул менә нигә түгел, динәхилегенә түгел, дингә түгел, Ниязның кулыннан бик килә. Мәчетнең ичке ремонтын үз кулына ала. Агач эшенә оста булган Нияз хәзрәт мәчетнең барлык җиһазларын да үз кулы белән эшли. Такта белән тышлауны да үзе башкара. Ул ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге Казан югары мөселман мәдрәсәсен тәмамлаган. 2002 елда иске йөрәккә практикага килеп китә. Вакытлар узгач, салага кияү һәм имам булып килә. Заманында аның шәкертләре булган авыл малайлары буйга җитеп, авылдагы олы буын вәкилләре белән бергә мәчеткә йөри башлый. Балаларын да алып киләләр. Кичкенә буынга да, мәктәптә укучыларга, инде мәктәп яшендә булган бүтән балаларны да җыеп укытабыз иншалла. Төрлечә укытабыз. Теге малайлар, кызлар аерым да була. Инде кайбер мероприятиеләр бергә үткәрәбез. Коръән бәйгесе була. Уза һәр елны. Аннары инде безнең шушы диниян зәрәте җитәкчелеге белән инде вагыз газетасы чыга. Шушы газетада балачак кушымтасы бар. Һәм дә шушы кушымтада безнең балалар өчен төрле биремнәр бар, төрле темалар бар. Динебез турында алар шушы заданиялар, шушы биремнәрне үтәп, ел ахырында инде безнең бу күбесенчә инде шушы кышкы каникул вакытларында без бәхетле балачак исемле балалар өчен зур бәйрәм оештырабыз. Һәр елны 1 класска керүче балаларга бүләкләр алып, 1 сентябрьдә аларга вагазлап шушы бүләкләрне тапшырып, һәм шулай инде мәктәптә үткәрелә торган төрле спорт чараларында да алар белән бергә катнашырга тырышабыз. Һәм инде шундый кызыклы әкренә-бәкренә балалар ияләнә, дин әһелләренә ияләнә. Шулай хатын-кызларның дини гыйлемен арттыру буенча да эш алып барыла.
балаларны тәрбияләү хатын-кыз өстендә. Шуңа күрә кызларыбызны, хатын-кызларны гыйлем алдырып, тәрбияләү, әлбәттә, мәчет безнең мәхәллә өстендә булып тора. Мәчеттә шулай ук кыз балаларда, хатын-кызларда, хатын-кызлар инде хәзер берничә группа булып гыйлем алалар, алхамдулилlah. Мәчеттә вәгазьләр татар телендә алып барыла, ләкин яшьләр арасында туган телне белү мәсьәләсе мактанырлык түгел икән. Безнең мәчеттә дәресләребез татар телендә бара. Һәм инде була читтән килеп укый башлаган балалар, алар рус телендә була. Алар да кернәп, бер-ике сүз өйрәнеп, аннан соң инде татарча сөйләшергә өйрәнеп китәләр. Шуңа да карамастан, тырышканча татар мөхитен булдырып яшиләр. Шулар арасында Халиуллиннар гаиләсе дә бар. Бу авылда тудым. Мәктәпне бетердем инде. Мәктәпне бетергәч, ветеринарная академия укырга кирдем Казанга. Аннары профессия буенча инде армиядан кайткач эшкә кирдем. Мин зоотехника укып чыктым. Зоотехника укып чыктым да армияга барып кайттым. Армиядан кайткач сразу колхозга эшкә чакырдылар да инде эшкә кирдем. Ул авылның фермасында терлекчелек белән бәйле эшләр буенча директор урынбасары. Фермада эш булмаса да, авылда калыр идем ди Ильяс. Мин авылны яратам. Шуңа күрә профессия сайлаганда ук мин аңладым инде. Минем профессия авылда ул. Ильясның хәләл җифете Айсинә Татарстан Республикасының Теләче районы Мәтәскә авылыннан. Ул дәүләт муниципаль идарәсе хезмәткәренә укып чыккан. Иске йөрәккә ничек килеп эләккән соң? Бу авылда минем ике туган апам килен булып төште. Ильясның бер туган абысына. Без хәтта бер туйда да булганбыз, ләкин бер-беребезне хәтерләмибез. Ничек алайса таныштыгыз? Менә шул 7 ел үткәннән соң, алар өйләнешеп 7 ел үткәннән соң, инде мин дә үскәннән соң, Ильяс та армиядан кайткач, мин бу авылга кунакка килдем. Менә шулай ике туган апасы һәм җизнәсе өендә янәдән танышып китәләр дә очраша башлыйлар. Бу вакытта Айсинә Казанда укый һәм әлбәттә башкалада калырга хыяллана. Ләкин Ильяс белән йөри башлагач, ул инде алдан айтып куйды, авылга кайтасын. Авылга кайтырга кушылмадым. 4 ел йөргәннән соң туй уздыралар һәм Ильясның әти-әнисе белән бергә салып чыккан йортында яши башлыйлар. Башта Раяна, аннан соң Мәрьям исемле кызлары дөньяга килә. Икесе дә инде кул астына керерлек булып үскәннәр. Нәрсәсе авылда яратасыз эшләргә? Камыр. Камыр? Камыр ризыклар пешергә яраталар. Да, кызлар бит инде. Иң яраткан шөгылең нинди синең Раяның менә? Нәрсә эшләргә яратасың? Бәлеш. Бәлеш дигәч бәлеш инде. Әтиләре кайтуына татар халкының милли ризыгын пешереп куйганнар бу тәти кызлар. Без аларны Айсинә белән аш бүлмәсенә озаттык та, мәктәп елларыннан ук күңелендә йөрткән хыялы, башлаган шөгыле турында сөйләшергә калдык. Бу эшне башлауның төп этәргече дип мин үземнән шушы Киров өлкәсенә кияүгә чыгып күчеп килүемне атар идем. Чөнки монда мин барыбер әзрәк читтәрәк яшәүче татарлар арасына килеп кердем бит инде. Монда үзгә бер мөхит, үзгә бер диалект, барыбер дә чиктәш кенә районнар булсак та, барыбер татар дөньясы монда әзме-күпме аерыла. Хәзер инде мөмкинлекләр дә барыбер башка. Инде тормыш тәҗрибәсе дә тупланган. Балалар ялыннан соң хатын-кызның яңадан икенче сулышы ачыла бит әле ул. Шуларның да барысын истеп, менә шушы эшләрне булдыра булдык. Айсинәнең киемнәре көндәшләрнекеннән, бизәкләрендә күбесенчә ачык төсләр кулланылуы белән аерылып тора. Авылда торгач күлмәкләргә түгел, җайлы, кер күтәрә торган костюмнарга өстенлек бирә ул. Аны интернет аша сата башлый. Сатып алучылар белән дә һәрдаим элемтәдә. Киемнең сыйфаты, уңай-уңайсыз яклары турында белешә, ниндирәк киемнәргә булган ихтыяҗларын да сораша. Һәм менә шулардан чыгып, инде без алга таба эш алып барырга уйлыйбыз. Хәзерге вакытта менә безнең бик актуаль озын жилетлар әйттеләр. Алар безнең хәзерге вакытта тегүдә озын жилетлар булачак. Һәм хәзерге вакытта бик актуаль динебез кануннарына туры килердәй озын билдән түбән өлешне каплап торган костюмнар. Алар шулай Аллаһ буйрса булачак тиздән. Кыз хатыннарга кызыгып, ир-егетләр дә тартыла башлаган. Алар өчендә аерым стильдә кием тегелә. Ассортиментны да киңәйтү турында уйлана башлаган Айсинә. Біз бит инде безнең монда бара костюм, бара жилет. Аларны менә күрсәгез, игътибар итсәгез, шуннан өлешеннән ясалган алар. Аларны бергә итеп тә киеп була, аерым итеп тә киеп була. Менә шуларга сораучылар артты. Яшьләр арасында инде бу шапкалар, баш киемнәре үзенчәлекле, шундый татар орнаменты төшерелгән баш киемнәре киеп йөрер идек дип. Алучысы булса, бирүчесе дә табылыр. Шуңа да Айсинә гел үсештә. Иң мөһиме,
Ул сөйкеле хатын яраткан әни һәм оста хуҗабикә дә. Менә шундый үрнәк булырдай кешеләр яши чын татар авылы Иске Йөрәктә. Татарстаннан читтә яшәүче милләттәшләребезгә динебезне, телебезне саклап, татар халкын үстереп яшәгәннәр өчен зур рәхмәт әйтәсе килә. Зөһрә Фатыйхова, Татарлар, Иске Йөрәк авылы, Киров өлкәсе.